Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hörmətli televizor qarawçılar. Min Elza Ahmedjanova һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезгә матур җәй көннәре күтәренке кәеф телибез. Гармончы һөнәрен ул килә иҗат итү белән бәйләп бара. Мәзәкләрне оста итеп сөйләү белән бергә берничә китап авторы. Милләт өчен җан атып яши. Татар мәдәниятен ил буйлап таныта. Сүзем Татарстанның халык артисты Кирам Сатиев турында. Бүген Кирам абый студиябызның кунагы. Xayrlı gün Кирам абый, исәнмесез? Xayrlı сәгатьтә хөрмәтле телевизор караучылар. Шәхес, танылган кеше, гармончы, музыкант Кирам Сатиев өчен иң кадерле бүләк ул нәрсә? Иң кадерле бүләк? Әйе. Халыкның ихтирамы, кайда Кирам шунда ихтирам диләр бит. Аның башы булды Әлмәт музыка училищесеннән. Бу иде 1970 ел. Менә шул турда мин укып китсәм ярыймы? Шуны берничә җөмлә генә әйбәт. Узак сөйләп торгансы газетта ул кыска язылган, әйбәт итеп язылган. 1970 ел. Акча, юлга акча булдыру ниятеннән әткәй кул сәгате сатты да икебез Әлмәткә музыка училищесенә юл тоттык. Туган авылыбыз Ямалыдан Актаныш районы Ярчаллы шәһәренә йөк машинасының тартмасында бушлай утырып бардык. Аннан сәгать саткан акчага билет алып, Әлмәткә йомшак автобуста килеп җиттек дип менә газетта язылган. Матур хатирәләр. Башы шулай булды. Безне каршы алды Мәскәү Имашев. Мәскәү Имашев дигәннән берничә сүз әйтеп китим әле. Менә шунда Әлмәт музыка училищесына барып иткәчтән Мәскәү табиянына кирдек. Аның беренче сүзе булай булды. Исәнмесез? Икенче сүзе, бу егетнең бүген йокларга урыны бармы диде. Юк дигәннән соң кнопкага басты да комендантны чакырды. Тамара Ивановна, пожалуйста, одно место из общежития этому человеку диде. Менә шушы изге сүзләрне кишилекле. Ул остаз да, ул укытучы да, ул педагог да, ул җитәкче дә, ул директор да. Һәм кишилек сифатлары. Күрәсезме ничек? Әле бит мине күрмәгән, тыңламаган, ишетмәгән, белмәгән килеш. Аның шул интуициясе, сиземләү дигән көчле булгандыр инде. Менә шуннан соң инде без менә Мәскәү Габдрахманович белән 50 ел халкыбызга, милләтебезгә бергәләп хезмәт итәбез. Мин остазым турында булай дип яздым. Һәр укытучы үзенең укучысында кабатлана дип. Башта үзенең белән киңәшләштем әле. Риза булам икән дип. Ризалыгы бирәсең бит. Миннән бит өлкәнрәкләр бар, миннән остараклар бар ди. Син язсаң бик әйбәт булыр иде ди. Мәскәү ризалыгын бирде дә һәм шушы әсәр басылып чыкты. Минем мәдәни җомгада минем укытучым турында. Кирам абый, сез Актаныш ягыннан Татар Ямалы авылында бүгенге көндә сезнең исем белән бәйләп фестиваль үткәрәләр һәм шулай ук музейда эшләп килә. Менә соравым шундыйрак. Гадәттә инде шәхес китеп баргач, аның исеменә шулай багышлап фестивальләр үткәрәләр, музейлар ачып җибәрәләр. Ә сез бу стереотипны кире кагасыз булып чыга. Кыскача гына бер шигырь укысам бит. Бүтән биографиям шунда кереп беткән. Укып китим әле, пожалуйста. Иште җилләр, акты сулар, Кирамга тулды 60, дөньяга күп шәхес бирде, туган ягы Актаныш. Илһам абый әлфияләр, гомерлек юлдашларың, шулай дип мәңге шаулар, агыйдел камышлары. Гармоннарны яңгыраттың Европада, Кытайда, татар халкы кабат көтә Ирак, Америкада. Менә минем инде кайларда хезмәт иткән, кайда туган, менә шушы ичкерә куплетлы шигырьгә сибеткән. Һәм аның бит 60 дигән сүзе бар. Хәзер бит 65 бит. Бу 60 яшькә минем язылган иде. Шулай да инде классика үзгәрми бит, ни бит. Актуальлыгын бер дә югалтмаган дип әйтсәк була. Әйе. Кайда тудым, кайда үстем, ни эшләдем дигән сорауга бу җавап булды. 81 елдан бирле сезнең иҗади тормышыгыз безнең Татар дәүләт филармониясе белән бәйләнеп киткән. Шулай бит. Сез атаклы шәхесләргә, легендар җырчыларыбызга аккомпаниатор булып торгансыз. Шулай бит. Аннан соң шундый әйткән бер сүзегез бар. Аккомпаниатор белән җырчы ул бер кошның ике канаты дигәнсез. Ә барлык җырчылар да менә шушы сезнең караш белән килешә идеме? Килешәләр иде. Чөнки бу, беләсең, бу закон, канун дигән бу. Бу табигатьнең законы, кануны шулай бит. Кош бер генә канат белән шалмый бит. Һәм Аллаһ Тәгалә дә ике канат биргән бит. Ул бит бирә ала иде. Канатны берне һәм зур итеп, юк, икене ясаган. Менә шулай. Аннан соң җырчы белән баянчы
Алар икесе bir организм, ансамбль диләр. Ансамбль дигән сүз ул урысча вместе дигән аңлата. Татарча бергә дигән аңлата. Ана ансамбльдә эшлиләр. Бит ансамбль нәрсәсең ул дип сорыйм. Белмим, ансамбльдә эшлим. Белмәгәннәр белеп калагыз. Ансамбль вместе дигән сүз бергә, bir организм дигән аңлата. Атап та китейик инде шушы легендар җырчыларыбызны, кемнәр белән сезгә эшләргә насыйп булган. Беренчесе, ялгышмасам, Әлфия Абзалова белән башлап җибәргән. Булар икенчесе. Шулаймы? Әле 78 елда консерваторияда укыган вакытта 5-нче курста бит. Ул чагында директор Мәсгуд Габдрахманович иде. Опять-таки инде ниде? Әйтик. Монда кабат чыраштык бит инде. Вот, ректор Нәҗип Җиһановтан сорап алды. Мине берничә көнгә, менә Пермь якларына без гастрольгә киттек. Анда Фәхри Насретдинов, зур җырчылардан, анда Рейса Билаловалар, менә теге опера балет театрыннан. Һәм инде әлбәттә Сара Садыкның иҗат кичәсе иде. Менә шунда без ике баян уйнадык. Сиңнур Гыйбадуллин белән. Аларны күпесе инде арабызда юк. Вот шулар белән башладык. Бу минем ширканчык алу иде. Ширканчык татарча, әдәби телендә әйткәндә бу минем өчен репетиция булды. Репетиция булды, ширканчык алу булды. Инде шуннан соң инде 81-дә армиядә кайткач, 79 елда бит мине Советтар армиясына алдылар хезмәткә, хәрби хезмәткә. Шуннан кайткач 81 елда мин инде филармониягә кире кайттым да, менә Әлфия апалар, Илһам абыйлар, алар минем өчен икенче төркем, икенче буын инде. Шарт рәвештә әйтсәк инде. Барысына да уйнарга туры килде. Илһам абыйдан, Әлфиядан башлап, менә бүгенге яшьләргә хәтле бит. Менә Римма ханымлар, Гафирәләр, Зиннур абыйлар белән эшләргә туры килде. Ну кайсын гына әйтсәң дә. Әле менә филармониядә эшләмәгән җырчылар белән да уйнарга туры килде, эшләргә туры килде. Рафаил Ильясов белән мәсәлән бит менә Миңгол Галиевлар анда эшләмәсә дә, ну барысы белән дә әйтсәң дә. Хәтта Винер Шәриповга да мин уйнарга туры килде. Беләсең, бер генә җырчы мин уйнамаган калды. Ул Азат Аббасов кына ничектер туры килмәде. Насыйбы булмаган. Керам абый. Менә Татар гармоны Америкада яулагыды дигән әсәрнең авторы сез, име? Исеменнән күренеп тора, менә сез Америкада чыгыш ясагансыз, шулай ук шигырьне матур итеп укып киттегез. Һәм бер әйтемегез бар, минем турында шундый сүз чыксын иде, 5 континентта да уйнады дигән. Ничек бүгенгедә бу тормышка ашалдымы, юкмы? Ашып җитмәде, беләсезме? Австралия дигән континент бар бит. Ну, инде Америкадан әллә ни авторитет түгел инде ул бит. Теге төрле яклап алсаң да, алай дип әйтү ярый микән, юк микән? Шунда барасы килгән иде, шунда. Мин ул чагында мәдәният министрлыгына әйттем, мине җибәрегез инде, мин әйтәм, анда булган юк бит шулай дип. Ну, әле моны теге объектив һәм субъектив сәбәпләре бар диделәр бит. Әйдә барып кайт инде, менә фәлән илгә, төгән илгә дип шулай итеп шулай җибәрделәр менә. Финляндиягә барып кайттым мине бит, аның алдына шулай итеп бу кала килде. Менә быел мин инде барырга тиеш идем. Менә быел инде әйттеләр, Керам абый, менә ниһаять быел барасы инде. Күрәсең инде шул көңгөрәләрне шул Австралия дип әйткәннәр, үзегез беләсез, монда һава шартлары, һава торышы бит үзгәреп китте, әзрәк тормышлар үзгәреп китте дә, һаман тормышка ашмый калды әле покага. Хәзергә. Насыйбы җитмәгән әле Керам абый. Алда шулай итеп хәбәр килеп җитмәгән. Булыр Алла Менә белсә. чит илләр дип әйтәбез, шулай бит. Сорыйм инде, бердән бер кызыгыз чит илдә яши, сез шул хәллек милләтпәрвәр кеше, сезне патриот дип әйтсәң була. Ничек моны анда, менә монда аңа урын табылмадымы дисең? Былай булды ул. Ул инглиз телләре буенча укыды, менә педагогия институты бар бит, университетләре. Вот, шунда укыды. Ул аны кызыл дипломга тәмамлады һәм Англиягә менә стажировкага җибәрделәр. Ну, стажировка беләсең, телне чарларга, азрак өйрәнгән итә. Вот. Шунда барды да, ой, шунда бер җегет белән танышкан ул. Бер җегет белән танышкан, ул килгән Болгариядән. Ну, үзебезнең татар кешесе инде, теге болгар татарлар диләр бит, нәшләр. Шунда танышалар да, бит. И шунда кавышалар. Туйлары булды Болгариядә, бит. Пловдив дигән шәһәр бар анда. Менә София бит, башкаласы. София янындагы Пловдив. Анда аның бит бик билгеле шәһәр ул, бөтен дөньяга анда совет солдаты басып тора. Хәтерлисезме? Алёша дигән җыры да бар, менә шул шәһәргә. Аннарсын кияүнең эше Шотландиядә булып чыкты да, шул нидә инде Великобритания, Бик Британияда. Алар бераз гына шунда яшәделәр да Болгариядә. И шунда киттеләр. Вот. Бу беләсез нәрсә? Бу язмыш дигән әйбер бар. Ризык тартып йөртә диләр безнең авылда, әткәйләр, инкәйләр менә ризык тартып йөртә, ризыгы шунда булгандыр. Аннан мин әйтәм, кызым,
Кемне яратасың, кемгә мәхәббәтең төшә, шуңа кияүгә чыгасың. Һәм аның белән кайда телисез, шунда яшисез дип. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең һавасы да, ягъни ризыгы да, суы да, кешеләр өчен яраклаштырып эшләнгән шулай. Шулай итеп кызыбыз шундай. Бәхтенә каршы килмәдегез инде шулай булып. Бәхтенә каршы килмәдек һәм ике кыз үстерелә, әйтеп китеп инде. Әйтегез, бу кадерле инде. Безнең тапшыруларны карап баралар бит алар. Алар белән Татарстанда яшәгән сымак. Безнең тапшыруларны карап баралар. Минем кияү бит футболларны бик ярата, диләрне бөтенсен карап баралар. Без сөйләшәбез, Skype диләр белән шундый диләр. Якын сайын сөйләшәбез, илек көн аралар сөйләшәбез. Кызыбызга исем куштылар. Олы кызга Сафия, Болгарияның баш каласы, икенче кызга куштылар инде Диана дигән, Диана бит принцесса, бит Англиядә аларда инде шундый теге бик теге исем инде хөрмәт итеп кушыла торган исем. Ике кыз үстерәләр. Ярый. Бәхтләр шулай бит аралашып торга ясый. Иҗатыгызга күчик. Безнең атаклы гармончыларыбызны Рамил абый Курамшин һәм Рифкат Гомәровны сез күпмедер дәрәҗәдә үзегез өчен өлге итеп куйгансыз. Күпмедер түгел, күп дәрәҗәдә. Күп дәрәҗәдә дип әйтсәк тә булаймы? Мин шулай итеп баянда уйный башлаганда, ул чагында менә Илһам абый белән Рифкат Гомәровның уже ниләре биреләр иде. Татарстанда бар бит менә Әлиме хат, Йөрәк сире, менә шундый теге Баламышкиннар диләр. Ул чагында минем колакка керә иде. Әле ул чагында мин авылда идем. Рифкат Гомәровны мин шуннан беләм. Тора бер инде Казанга киләсәң, Рамил Курамшин белән таныштык. Ул да инде мин әле мәктәптең 7-8 класста укыганда Курамшин дигән баянчы барлыкка килде, ибет. Аның хай егетләрен тыңлайды радиодан. Менә шулай итеп аларны тыңлап үстем. Дөрес, алар минем кулымнан тотып өйрәтмәделәр, нитмәделәр. Аларны тыңлап үстем. Чөнки аларда мин күпмедер дәрәҗәдә үрнәк алдым. Аларның тормыш тәҗрибәсе дә, башкару осталыгы да, һәм башка әйберләрдә аларның уже алар формалашып килгән кешеләр иде. Икесе дә миңа кадәр Илһам Шакиров та аккомпаниатор, концертмейстер булып, баянчы булып эшләгән кешеләр, шәхесләр. Менә шушы 5 китапта инде минем бөтенесе менә монда язылган. Аннары минем иҗатым бит бер генә китапка сыймады, ибет. Башта белән иң беренче минем татар баянчылар дигән кичкенә генә китап ибет. Кичкенә генә китап. Шуннан соң миңа язырга туры килде. Менә Акбаян. Акбаянны беләсез инде. Мин аны бала тарихка кирдем дә, шул тарихта калырмын да инде. Менә Акбаян дигән китап чыкты ибет. Бик матур. Аннары соң консерватория, армия, филармония. Ни өчен бу 3 исем? Мин консерваториядә белем алдым. Бу бер. Советлар армиясында хезмәт иттем 2 һәм озак еллар дәвамында Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә эшләдем. Фотоны күрсәтим әле, менә. Сез сорадыгыз бит, кайларда булдың дип бит менә. Татар гармоны Американы яулады дигән язылган анда, ибет. Аннан без Кытайда да үз кеше дигән. Калганнар бөтенсенә кертеп бетереп булмый бит. Калганнары китап эчендә. Менә минем бу визитный карточка. Кирам абый, сез инде әлбәттә музыкант булгач, студиябызга да уен кораллар алып килгәнсез. Нәрсәләрдә бүген уйнап күрсәтәсез? Монса үз гармоны. Вот. Монса үз гармоны булды, ибет. Монсы Курай. Курай. Менә Курайда да әзрәк уйнап күрсәтәм. Монсы Курай булды, ибет. Монсы инде бәләкәй гармон, Шәйдуллин гармоны. Вот. Аның bütün секретларын мин ачып тормыйм. Менә тотабыз да уйный башлыйбыз. Менә Шәйдуллин гармонында уйнап күрсәтәм сезгә 2 көй кыска-кысканы. Күбәләгем түгәрәгем беренче, икенчесе ирбет. Бүген безнең тапшыруга килгәнегез өчен, безнең белән көнегезне башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә, Кирам абый. Сез бик тә кызыклы һәм үзенчәлекле шәхес. Тагын бер кат сезне юбилейгыз белән тәбрик итеп, бар тик сәламәтлек һәм уңышлар теләп калабыз.
Һәм мин дә бер көз әйттем, кунагашы карашыдылар бит. Рәхмәткә рәхмәт белән җавап бирәм. Мине Татарстан радиосы һәм телевидениесе үстерде. Кеше буларак формалашуымда дөнья күләм, менә Россия күләм диде, Советлар Союзы күләм, дөнья күләм танылуда. Теге вакытта бит менә шушы бер генә чара бар иде. Татарстан радиосы һәм телевидениесе. Аннан чыгып күрсәң диде, сине радиодан тыңладык. Сине телевизордан карадык диләр. О, аны ничә мең кеше карый, ничә миллион кеше карый. Дөрес, филармониядә эшләгәндә менә 100 концерт биреп кайтасың, шунда булган кеше генә күрә, оныталар, бетте, ибет. Ә менә телевидениедән карасалар, радиодан тыңласалар, бу инде бик зур дәрәҗә иде түгел. Ул хәзер дә дәрәҗәдә. Мине шушы телевидениегә чакырганыгыз өчен ибет, үземнең юбилеем белән кутлаганыгыз өчен сезгә, Илза ханым, монда эшләүче бөтен хезмәткәрләргә, барыгызга да зур рәхмәт. Киләчәктә дә Батулла әйтмешли, халкыбызга, милләтебезгә бергәләп хезмәт итик, бергә булыйк. Амин, шулай булсын. Рәхмәт сезгә. Бүгенге менә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Исән, имин булыгыз.